Татар халкы бөтен дөнья буйлап сибелгән. Әмма кайда гына яшәсәк тә, бөек Ватан сугышы фаҗигалары һәрберебезнең йөрәгенә үтеп кергән. Төрле илләрдә яшәүче ватандашларыбыз ярдәме белән шушы проект дөнья күрде. Алар җыйнап аналарны, балаларны кырга кудылар. Казыттылар чокыр, ә үзләре читтән көлеп карап тордылар. Аннан соң чокыр кырына тезделәр дә хәлсез халыкны зур борынлы, ямьсез бакыр күзле исерек майор өскә калыкты. Көн яңгырлы иде. Берсен-берсе өтә төртеп кургаш болытлар иелделәр җиргә. Юк, бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән. Үкереп акты ничек елгалар, балалар күк ничек үксей, яшен түкте, ярсып җир ана. Үзем күрдем, ничек моңлы кояш, болыт аша җиргә сузылып, үксеп үпте, үксез балаларын, соңгы кабат кысып, суырып. Нәфрәтеннән, йөрәк ачысыннан көзге урман шашып шаулады. Ишетелде калын бер имәннең авыр сулап җиргә ауганы. Яшь балалар, куркып, аналары итәгенә елап ябышты. Мылтык тавышы кисте карт ананың йөрәгеннән чыккан каргышны. Бер кечкенә бала яфрак төсле калтыранып тиелеп яшенә анасының итәк арасына бөдрә чәчле башын яшерә. Ул сарыла шашкан анасына нәни күңелле сизә, күрәсең. Аталыр бит, әнием, яшер мине, әнием, бәгърем килми үләсем. Ана иелеп, ике кулы белән күтәрде дә җирдән баласын, күкрәгенә кысты, һәм мылтыкка каршы тотты йөрәк парасын. Бала кинәт аңаргытылды, ачы тавыш өзде йөрәкне. Мин яшисем килә, әнием, җибәр, әнием, җаным, бәгърем, кирәкми. Курыкма, балам, хәзер бетә. Йом күзеңне, күзең күрмәсен. Түз, балам, хәзер урттырмас да. Палаш тереләй җиргә күммәсен. Бала йомды күзен. Акмыеннан кызыл тасма төште салынып. Ауды җиргә бергә ике тормыш, бер-берсенә ябышып, сарылып. Күк күкрәде кинәт, җил сызгырды. Җир елады кысып тешләрен. Нинди ачы бу яшь, нинди кайнар. Нишләдең син, җирем, нишләдең? Әйт син миңа, миллион еллар яшәп, син бакчалы, күлле, чәчәкле. Күрдеңме тик бер кат үз гомереңдә мондый хурлык, мондый вахшәтне? Күтәрилем хаклык байрагыңны, буяп җирнең канлы яшенә. Үлем булсын нуры, ана канын, бала канын эчкән вахшигә.